Xayrlı kün, hörmәтле караучыларыбыз. Бүген безнең студиябызда кунак бар. Ул Татарстанның халык артисты, бик күпләр безнең яраткан җырчысы Фердинат Сәләхов. Хәерле көн, Фердинат. Хәерле көн, һәр кайсыбызга хәерле булсын. Менә Татарстанның халык артисты Фердинат Сәләховның тормышында нинди яңалыклар, нинди вакыйгалар бар? Менә соңгы 1 елны әйтсәң, нәрсә белән истә калачаксың менә шушы узган айлар? Артистның аның гел үзгәрештә, гел агышта, гел иҗатта, аның хәтердә калганнары бар, хәтердә калмаганнары бар. Мин менә быелгысы елның иң шатландырган мизгеле дип әйтер идем. Без Гафлат Тукай исемендәге Дәүләт филармониясе каршында Илһамият иҗат төркеменең яңадан эшчәнлеген башладык. Бу Илһамият иҗат төркеме 2014 елдан бирле хәрәкәт итә инде. Эшли ул бөтен Россия шәһәрләре, Татарстан авыллары буенча. Монда безнең озак еллар, 50-шәр, 60-шар ел менә Эмиль Җәләлетдинов 60 елга якын сәхнәдә иҗатта, аңа 86 яшь, 85 яшьлеген билгеләп үттек без аның. 60-шар ел сәхнәләрдә дөнья халыкларына, әйтмим татар милләтенә генә дип, дөнья халыкларына хезмәт иткән шундый мәртәбәле артистларыбызны яңадан тамашачылар белән очраштыру, аларны яңадан сәхнәгә чыгару, менә шушы мәшәкатьләр белән, шатлыклы мәшәкатьләр белән яшәдек без. Безгә Минтимер Шәрип Шәймиев автобус бүләк итте, президентыбыз Рөстәм Нургалиевич матди ярдәмен күрсәтте шушы артистлар белән эшләргә. Күбесенең әлбәттә инде матди хәле, пенсиялар кичкенә булу сәбәпле матди хәле мактанырлык түгел. Менә шушы аларга матди ярдәмдә рухларын канатландырып тору. Аннан соң аларның һәрберсенең үзенең буын тамашачысы бар. Ул тамашачылар аларны әлбәттә инде күпләрен югалтканнар. Кай вакытларда күз яшьләре белән кирип, нигә сәхнәләренә килеп, шу кадәр шатбыз, безнең яшьлегебездән бу сәлам дип, менә шундый ишаратлар. Шушы Илһамият иҗат төркеме белән эшләвемне менә бәхетле көннәрем дип саныйм. Чөнки иҗатта без, юлда без. Кай җирләрдә булдыгыз? Бик күп шәһәрләрдә булдык. Яшкарала, Ижау, Ульян шәһәрләрендә, Татарстан ниләрендә, менә Татнефть безне кунакка чакырып 4 концерт алды. Әлмәт, Бөгелмә, Азнакай һәм башка шәһәрләр. Һәр вакытта да игътибар үзәгендә бик күп шәһәрләрдә, менә Түбән Камаларда, Чаллыларда булдык. Алар санап китсәң бик күп. Әйттем, менә Россия авыллар шәһәрләре. Өлкәннәргә авыр түгелме менә юлда? Ераклар бит якын юллар түгел. Өлкәннәргә идә утыру авыр. Идә утыру газап алар. Алар бүтән газапларны күргәннәр, аларны бернәрсә белән дә гаҗәпләндереп булмый. Чөнки ат чаналарында, трактор алгыларында тулупка төренеп эшләгән артистларга инде хәзер бүтән шартлары тулган, телевизорлы, спутник белән идарә ителгән җылы автобусларга кирип утыру алар өчен җәннәт. Ул яшьләр өчен бәлки нинди булса да мәшәкатьтер. Безнең буын өчен, өлкән буын өчен, бүгенге төн тормышы, бүгенге юл газап дигән сүзе дә газап түгел. Рәхәтлеге алар өчен илһам биреп торучы бер чыганак, яшәү өчен. Әлбәттә, аның һәрберсе бер генәсе дә аның ардым дип әйтми, кайчан кайтабыз дип. Алар кайчан барабыз дип торалар. Фердинат, син бит инде үзен яшь җегетләр кебек сакланып калсын да, син бит инде бабай, оныкларым бар. Үзең нә бел. Ничек шушы бабай ролендә үзен ничек күрәсең? Шуйма сиңа бабай булу? Мин үземне бабай дип бер дә хәс итмим. Һаман шул малайдыр кебек. Чөнки эшкә кичерешләрем шундый, оныкларым белән дә шул алар белән бергә шуышам, алар белән бергә сикерәм кебек инде шунда. Кеше шул яшьтә үзен ничек хис итә инде? Акыллы юклыктандырмы? Әллә артык акыллылыктандырмы? Ансын әйтә алмыйм. Әмма ләкин мин үземне миңа бабай дип эндәштеләр дә, миңа ул сүз бик ошый. Һәм мин бабай булганча яшәгәнмен, бик шатмын. Мин инде бик күп еллар элек эш өнемне җирләдем, алар бабай түгел, абый да була алмадылар дип әйтергә була. Мин әтием дә 49 яшында үлеп китте, минем бабай була алмыйча. Һәм минем өчен бу шатлыклы фал. Һәм фаза. Алар өчен дә яшисең син хәзер. Бәлки шулайдыр, үземнекен яшәймдерме, аларныкын яшәймдерме, мин дөньяда яшәп, иҗат итеп яшәйм. Амин, шулай озак яшәргә насыйп булсын әле. Менә һәр кемнең барыбыз да Казанда яшибез, ләкин туган нигез, төп нигез, әтияни нигезе бар. Синең ул нигезен саклана. Менә ул нигезең ни хәлдә синең? Кайтасыңмы син анда? Ул нигезем тартып тора. Һәр вакыт. Яшәрәк вакытта анда кайтуда бер мәшәкать кебек, әнкәй исән булса да, ничектер кайту бик вакытта табылмыйдыр. Хәзер вакытны, теге вакытта табылмаган вакытны бик табабыз. Кайтасы килә, барасы килә, нигез сагындыра, авылдашлар сагындыра. Гәрчә бик күп авылдашлар китеп биттеләр, факыйлыкка күчтеләр. Әмма ләкин минем бәхтемә, минем анда бер туган апам белән җизнәм яши. Һәм алар әйтергә кирәк, бик яхшы шартларда, шәһәр шартларында анда бөтен уңайлыклар булдырылган, аның бакчасы бар, үзенең кирәк яраклары бар. Һәм су кергән, газы кергән, һәм яшисең дә бит. Су кергән яшисе. Шуңа күрә мин бик шат.
туган нигезим минем әти бабам нигезин мин саклап калдым, анда кордым мин, төзелдем мин һәм апаларым шунда яшәп яталар. Минем кайтып керсәм, мине каршылаучы бар, китеп барсам озатучым бар. Мине теге студент бала кебек алар каршылыйлар, төяп җибәрәләр. Һәм мин моңа бик шатмын, Ходай Тәгалә күп кенә күрмәсен һәм киләчәктә шулай булсын дип, мин апам белән җизнәмә гомер генә теләп яшәйм. Менә артист кешенең ул бер өйдә утыра алмый, менә син шалтыратасың. Юк әле минем бүген җырлыйм, кич белән җырлыйдым, сәхнәдәем. Син туган көндә сәхнәдә каршы алдың. Узып киткән туган көнем белән сине. Рәхмәт. Менә Ходай иң мөһиме сәламәтлек бирсен һәм яшәү өчен рух бирсен, көч бирсен. Җырлыйсы килеп торсын. Менә безне карап утыручы татарларга, милләттәшләргә синең әйтергә теләгән. Менә мин үзем бик саран кеше, мин үземә бик күп телим. Аларга да шулай ук бик күп телим. Яшәргә тырышсыннар, хыяллансыннар. Мин бик күп нәрсәләр турында хыялланам. Булмаслыгын да беләм, әмма ләкин хыялланам. Ни өчен? Чөнки хыял кешене яшәртә, яшьлектә тота. Ул аны этәрә, хәрәкәтләндерергә мәҗбүр итә. Минем хәрәкәтләнүем минем иҗатым, минем җырым, яңа җырлар, яшь шагыйрьләр белән аралашам, яшь композиторлар белән, өлкән композиторлар белән аларның җырларын чыгарасым килә. Чөнки тәҗрибәм зур хәзер. Мин инде беләм җыр сәнгатенең авырлыкларын, җиңеллекләрен һәм аны ничек иттереп халыкка җиткерергә икән. Бик зур хыялларым бар. Шул хыялларым менә нинди генә кәсептә эшләсәләр, нинди генә кәсептә яшәсәләр, нинди генә төбәктә яшәсәләр дә хыялланып яшәсеннәр. Хыял кешене яшәртә. Ә мин һәркемгә дә озын бәрәкәтле гомер телим. Яңа җырлар туамы? Әлбәттә. Менә Фәрит Хатиповтан яңа гына мин берничә җыр алып кайттым. Айдар Фәзрахмановтан берничә җыр алып кайттым. Кызганычка каршы безнең хәзер профессионал композиторларыбыз юк. Менә Резидә Хыярованың бүген премьерасы, Сөембикә премьерасы. Резидә хәзер зур әсәрләр, дөнья күләм әсәрләр яза. Бик шатлыклы әйбер, әлбәттә. Җыр жанрында Фирзә Мортазин менә иҗат итә. Илгиз Закиров бар иде. Минем аның белән соңгы елларда аралашканым юк. Без композиторсызлык чоры кичерәбез. Шуңа күрә Килер бәлки туа торганнардыр, әмма ләкин шигъриятсез җырларны алып җырлыйсым килми. Шигърияте булган. Менә Айдар Фәзрахманов ул татар шигъриятен белә, Фирзә Мортазин ул татар шигъриятен белә, Фәрит Хатипов шулай ук шигъриятны белә. Төп саллы шигъриятны аңлап шуңа иҗат итүчеләр бик сирәк. Шуңа күрә җырлар туып торсалар да, аларның мин бик сирәкләрен генә алып җырлыйм. Менә син белән сөйләшеп утырырга рәхәт, чөнки рәхәтләнеп сөйләшә аласың, фикерем бар, әйбәт. Нәрсә тотсаң, шуны эшлисең. Кирәк икән китап язасың, китабында чыкты. Кирәк икән җырлыйсың, кирәк икән сәхнәгә чыгып сөйли аласың. Син бит инде все-таки барбер медицина институтында да белем алган кеше. Менә җырны хобби итеп кенә калдырып, башка һөнәргә киткән булсам дигән уй киреп чыкмыймы? Яши. Мин медицинадан китеп барганыма бик шатланам. Ходай Тәгалә миңа тавыш биргән икән инде, мин аны халыкка кайтарып бирергә тиеш. Һәм мин аны үзем булдыра алганча, намус белән, чиста күңел белән тырышып халыкка кайтарырга тырыштым. Күп кенә авыр, катлаулы татарның милли йөзен билгеләп торган җырларны дөнья буйлап чәчәргә тырыштым. Мин бик күп чит илләрдә күп эшләдем. Фольклор буенча, сәнгатьнең нигезендә фольклор ята. Симфоникта да, опера сәнгатендә дә, анда фольклор. Шуңа күрә мин шушы фольклор нигезендә хәрәкәтләндем һәм дөнья буйлап татарның үзенең милли музыкасын, милли җырын һәм мин моның белән бәхетле саныйм үземне. Юлларың, сәфәрләрең озын булсын. Амин. Уңышлы булсын. Амин. Моның өчен Ходай Тәгалә сиңа озын гомер һәм сәламәтлек бирсен. Уңышлар сиңа. Минем уңышларым шул вакытта булачак, минем милләттәшләрем бәхетле дөньяда, бәхетле тормышта, сәламәт килешә яшәсәләр. Тамашачысыз җырчы ул берәүгә дә кирәк түгел. Тамашачың булганда гына, синең милләтең булганда гына, милләтең бәхетле булганда гына син бәхетле җырчы булып яшәй аласың. Менә сиңа бәхетле җырчы булып озак еллар яшәргә ясын әле. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта Татарстанның халык артисты Фирнат Сәләхов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән сау булашам.